Шотлык балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр ел йөрү кагыйдәләрен кичкенәдән өйрәнәләр. Әзерлек төркеменә йөрүчеләрне яшь инспектор ярдәмчеләре буларак отряд сафларына кабул иттеләр. Бүгенге көндә балалар катнашында булган аварияләр саны уйланырга мәҗбүр итә, диләр тармак вәкилләре. Катастрофическая обстановка на дорогах. За 8 месяцев 23 года у нас в Татарстане ни один ребенок не пострадал за рулем технических спортивных средств. В этом году уже 2. У нас в районе 1 ребенок пострадал на питбайке, 2 пассажира, то есть и в том, и в другом случае вина только родителей. Шарада дәүләт автоинспекциясының зәй бүлеге вәкилләре, юл хәрәкәте куркынычсызлыгы оешмасының район бүлеге башлыгы Вадим Иванов катнашты. Малайлар кызларга яшь юл инспекторлары исемен намус белән йөртүләрен теләп бүләкләр тапшырдылар. Балалар ант кабул иттеләр һәм яшь юл хәрәкәте инспекторлары гимнын башкардылар. Клянемся непримиримо относиться к нарушителям правил дорожного движения. Ребята, все вместе. Клянемся! Балаларның юлда иминлеген кайгырту максатыннан бакчада зур эш башкарыла. Бу һәр тәрбияченең бурычы. Biz Шотлык балалар бакчасында юл йөрү кагыйдәләренә күп кенә эшләр алып барабыз. Балалар белән төрле шөгыльләр үткәрәбез, әңгәмәләр, әти-әниләр белән төрле консультациялар, акциялар. Районда яшь юл инспекторлары отрядына кушылучыларның саны арта бара. Алар юл хәрәкәте иминлеген саклауга үз өлешләрен кертәләр. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.